Мәхмүд Хәсәнов. Урман шаулый. Очрашуның ничектер сәйер һәм бәйләнешсез сүзләр белән башланып китүен Нияз үзе дә ачык сизде. Шуннан куркып булса кирәк, ул бөтенләй башка тон белән сүз башлады. Көлемсәр, сез минем каршы алуыма ачуланмыйсыздыр бит? Җавап кайтарылмагач, Нияз сүзен кыюрак дәвам итте. Мин башкача булдыра алмадым. Мине язмыш дип әйтимме инде, бирегә китереп ташлагач бик күңелсез, хәтта түзә алмаслык күңелсез булыр дип уйлаган идем. Тик сезне күрү, сезне беренче күрүем белән үк андый уйлар бөтенләй шәлпәрәмә килделәр. Синең тавышың, Көлемсәр, синең гади генә сүзләрең минем күңелемә бик тирән үтеп керделәр. Нияз соңгы сүзләрен әйткәндә, алар ачыклыкка чыгып җиткәннәр иде. Көлемсәр адымнарын тизләтә төште. Йөзе җитдиләнде һәм сез нәрсә сөйлисез дигән төсле Ниязга таба борылды. Нияз Көлемсәр йөзендә чагылып киткән бу кискен үзгәрешне сизеп булса кирәк, сүзне икенчегә борырга ашыкты һәм бөтенләй башка тавыш белән: Көлемсәр, сезнең эшегездә миңа аңлашылып җитмәгән серләр бар, диде. Көлемсәр дә сүзнең икенчегә күчүенә шатланып, ачылып китте һәм Ниязга карады. Нәрсә ул? Нинди сер? Бәлки мин аңламый торганмындыр. Минемчә, башка тракторчылар, мәсәлән, шул ук Василийны алыйк, агачны сезгә караганда күбрәк чыгарадыр төсле. Ә процент күрсәткечләре ягыннан сезнеке икеләтә диярлек артык. Эш нормалары бердер бит. Сез безнең эшне зур диккать белән күзәткәнсез икән, тик менә процент күрсәткечләре сез әйткәнчә икеләтә үк артык түгел инде. Шулай ич, диде Нияз. Юк. Көлемсәр үзе дә сизмәстән адымын акрынайтты. Моның сире бик гади. Һәрбер тракторчының үз алымы, эш ысулы бар. Шул вакыт алар яныннан ук эштән кайтып инде эз башларын да алыштырырга өлгергән ике егет үтеп китте. Аларның берсе Көлемсәр белән исәнләште һәм сәерсенеп, алар артыннан карап калды. Моны Нияз да сизеп алды. Ул бөтен гәүдәсе белән Көлемсәр ягына борылып, җиңелчә генә аның җилкәсенә кагылды. Көлемсәр, диде ул, каш астыннан гына өздереп кызның күзләренә карап. Без булай берәр кешене көнләштермибезме соң? Юк, диде Көлемсәр читкәрәк тайпылып. Минем иптәшем алай көнче түгел. Ниязны яшен суктымыни. Аның ирен кырыйларында гына пысып торган елмаюы да, каш астыннан гына өздереп каравы да шунда ук юкка чыкты. Әйтерсең, ниндидер көчле җил аларны як-якка чәчеп, сибеп җибәрде. Ул үзенең ничек, сез тормыштамыни дип соравын сизми дә калды. Көлемсәр җавап урынына ияген кагып куйды. Ниязның таный алмаслык булып үзгәрүен күрсә дә, бер нәрсә дә булмаган кебек, үзенең эш методы турында сүзен дәвам итте. Көлемсәр Василийга караганда агачны азрак итеп алса да, үзенең күбрәк рейс ясау хисабына отуы һәм тракторның ремонтара йөрү срогы артуы хакында сөйләде. Ләкин Нияз башка уйларга бирелгән иде инде. Ул Көлемсәрнең соңгы сүзләрен бөтенләй диярлек ишетмәде. Ишетсә дә аларның мәгънәсен аңламады. Аның йөзе җитдиләнде, ансыз да ак чырае тагын да төссезләнебрәк китте. Димәк, сез тормышта. Ниязның авыз эченнән генә әйткән бу сүзләрен Көлемсәр салкын канлылык белән каршы алды. Ниязның күз карашында сагыш, моңсулык чагылып киткәндәй булды. Мин сезне бүтән күрә алмаммыни инде? Нишләп, теләсәгез, безгә рәхим итегез, диде Көлемсәр. Иптәшем белән танышырсыз. Ләкин бу сүзләрдә өметләндерү дә, тынычландыру да юк иде. Көлемсәр моны үзе дә сизде. Минем иптәшемне бәлки белә торгансыздыр. Мастер Зариф Гыймазов. Беләм. Хәзер беләм. Көлемсәр. Зариф гадәттә эштән соңрак кайта. Көлемсәр ул кайтканчы өй алдына чыгып, аның кебек үк бил тиңентен салкын су белән юына, эз башын алмаштыра һәм кичке аш әзерли башлый. Яңа гына гаилә тормышы кырып җибәргән бу ике яшьнең өендә һәр вакыт тынычлык. Андый тынлык бары тик аяз көннәрдә, кош-корттан бушап калган көзге урманда гына була. Кошлар сайрамый,
куе яфраклар да үзара серләшеп шыбырдашмыйлар. Андый чакларда Көлемсәр радио алгычны кабызып, бераз музыка тыңларга керешә. Музыкада бик тиз туйдыра һәм ул Зарифның кайтуын көтә башлый. Ләкин бүген бераз башкачарак булды. Ул кайтып җитсә дә, баскыч төбендә туктап, әле генә Нияз китеп барган якка текәлеп карап торды. Караңгы бүлмәгә керәсе килмәде аның. Әнә Нияз да ниндидер зур җинаять эшләгән кеше сыман башын түбән иеп, тыкрыкка кереп югалды. Көлемсәр почта ящигына күз төшерде. Аннан газета карыйлары күренеп тора иде. Ящикны ачып, почтаны алды да өйгә керде. Ут кабызды, тәрәзә пәрдәләрен төшерде, соңыннан арып хәлдән таеп, диванга килеп утырды. Бираздан теләр-теләмәс кенә торып, салкын су белән юынды, эс башын алыштырды, ләкин үзен ничектер җиңеләеп киткәндәй итеп сизсә дә, бер нәрсәгә дә кулы күтәрелмәде. Ул яңадан диванга килеп ауды. Көлемсәрнең күз алдында моңсу карашлы Нияз басып тора. Кулагында аның әле күптән түгел генә әйткән әрнүле сүзләре яңгырый иде. Ничек? Сез тормыштамыни? Мин сезне бүтән күрә алмаммыни инде? Көлемсәр мондай уйлардан арыныр өчен бераз өйне җыештырып алмакчы иде. Тик бүлмә иртә белән үк җыештырылган булганга, тагын аптырап калды. Башка стандарт өйләрдәге кебек үк бу бүлмәләрнең дә зур-зур эч тәрәзәсе бар. Аларга тоташ ак челтәр пәрдәләр эленгән. Тәрәзә төпләрендә гөлләр, як-якта 2 карават, урта бер җирдә күз явын алырлык ак искәтер ябылган түгәрәк өстәл, аның өстендә зәңгәр су абажур, өстәл тирәсенә артлы 2-3 урындык куелган, мич буенда ак киндер тышлык кидерелгән зур йомшак диван. Түрдә урта тәрәзә каршында бер генә тумбочкалы кечкенә язу өстәле. Шунда ук китаплар, журналлар өелеп куелган этажерка. Язу өстәле өстендә гөмбәгә охшаган кечкенә абажурлы лампа яна. Лампадан төшкән яктылык астында урта бер җиреннән ачылган китап ята. Көлемсәр эш югында эш булсын дигәндәй, өстәл өстендә яткан яңа Огонек журналын кулына алды. Журналдан буяу һәм типография саңкып тора иде. Ул аны тезләре өстенә салды да, башын артка ташлап, диван аркасына терәлеп утырды. Күзләрен сап-сары нарат такталарыннан тезелгән түшәмгә төбәде. Аның карашы такталарның берсендәге түгәрәк меңгә охшаган ботак изенә текәлде. Гел бер генә ноктага карап торганнанмы, ул ботак изе кинәт бер зурайып, бер кечерәеп күренгән кебек булды. Синең гади генә сүзләрең дә минем күңелемә бик тирән үтеп керделәр, диде бит ул. Нәрсә соң бу? Көлемсәр үзенең гел Нияз турында гына уйлавына тәмам аптырап калды. Нишләп соң әле мин гел аның турында гына уйлыйм? Нәрсәгә кирәк соң ул миңа? Ләкин Нияз аның бөтен ихтиярын яулап алган, үзенә буйсындырган кебек иде. Ул бу уйлардан котылырга теләп, журнал битләрен актаргалап, күзенә беренче очраган нәрсәне укырга кереште. Ләкин укыган кадәресеннән бер нәрсә дә аңламады. Бер үк урынны кат-кат кайтып укып та карады, ләкин бу юлы да үзек-үзек фикерләр генә ялтырап киткәле иде. Актык шиктә ул журнал битендәге төрле рәсемнәрне караштыра башлады. Менә иделдәге бөек төзелешләр, гигант краннар бәйләм-бәйләм агачларны күтәреп алып ярга бушаталар. Кем белә, бәлки бу агачлар аларның лес промхозыннандыр. Рәсемнәр караштырган арада Көлемсәр үзе дә сизмәстән Дуся исемле хикәя укый башлады. Бираздан аның белән шул кадәр мавыгып китте, укып чыкканында тоймыйча калды. Нишләп озынрак булмады икән дип уйлап куйды. Хикәянең эчтәлеге дә исеме кебек үк гади иде. Авылга яңа агроном килә, ул Дарья Тимофеевна исемле берәүләрдә фатирга туктый. Бу карчык Дуся исемле кызы белән генә тора. Дусяның ире фронтта һәлак булган. Карчык шулай чәй эчеп утырган чагында яңа агрономга Дусяның булачак кияве Николай Николаевич турында сөйли. Укучы, бәлки агроном белән яшь тол хатын Дуся бер-берсен яратышырлар дип тә уйлый башлый. Ләкин алай булмый. Агроном Марьяна исемле кыз белән таныша һәм алар арасында саф мәхәббәт туа. Бу ике яшь йөрәк арасында дөрләп кабынган мәхәббәт Дусяга да дөрес карар кабул итәргә ярдәм итә. Ул үзенең булачак киявенең тәкъдимен кире кага. Юк, Николай Николаевич, кирәкми. Безнең арабызда чын мәхәббәт юк ди. Көлемсәргә бигрәк тә хикәянең соңгы өлеше ошады. Ул шул урынын кат-кат укыды. Юк,
Николай Николаевич, кирәкми, безнең арабызда шын мәхәббәт юк. Көлемсәрнең уйлары еракларга, моннан 1-2 ел элек булып үткән хәлләргә юнәлделәр. Матур язгы көннәрнең берсе иде. Көлемсәр шулай эштән кайткач, үзләрендә Зарифны очратты. Зарифның кайтуы турында ишетсә дә, Көлемсәрнең аны күргәне юк иде әле. Зарифның Гөлҗиһан түти белән бергәләп чәй эчеп утыруында беренче карашка бер дә гаҗәпләнерлек нәрсә юк иде. Ник дисәң, Зариф Көлемсәрнең фронтта һәлак булган 2 абыйсының да иң якын дусларыннан иде. Аларны бит хәтта армиягә дә бер үк көнне бер үк пароходта озатканнар иде. Фронтка китүче егетләрнең пароход палубасына менеп, гармонга кушылып җырлый-җырлый китеп баруларын тиз генә онытырга мөмкин идеме соң? Китәргә килгән хәбәр, инде ни хәлләр итәрбез, кайтыр көннәргә кадәр дип җырлаганнар иде алар. Пристаньда бер генә еламаган кеше дә калмады. Шул пароход белән Гөлҗиһан түтинең дә бер юлы 2 улы китеп барды. Зарифны күрү Көлемсәргә абыйларын хәтерләтте. Гөлҗиһан түти дә кызының нәрсә турында уйлавын сизенеп булса кирәк, әле дә кибеп өлгермәгән күзләрен тагын бер тапкыр сөрткәләп алды. Үземнең Әхмәтем белән Мөхәммәтемне күргәндәй булдым. Эй, Ходаем, дип куйды ул. Самавыр яңадан яңартылды. Сүз ярә сүз чыкты, Зарифның әнисендә искә төшереп алдылар. Иллә мәгәр көткән иде инде мәхрүмә, диде Гөлҗиһан түти. Зарифым кайтса, бәлки сәламәтләнеп киткән булыр идем дип тә әйткәли иде бичара. Сүз Зарифның үзе тирәсендә дә чуалгалап алды. Гөлҗиһан түти аның вакытлыча гынамы, әллә бөтенләйгә үкме кайтуы турында да кызыксынды. Зарифның бер сорауга да үзеп җавап бирергә ашыкмавын күргәч, туган җиргә балакай, ни генә җиткән дип үгетләп тә куйды. Һәм шунда ук бик акыллы итеп кенә, йортта ират булмагач, тормыш алып баруның шактый кыен булуына да зарланып алырга онытмады. Казыксыз җиргә казык кагу кебек эшләрне дә Зариф улым үзебезгә мәлләргә туры килә инде. Чәйдән соң почмак якка кереп үз башын алыштыргач, Көлемсәр каядыр җыена башлады. Кая барырга җыенасың, кызым? Диде Гөлҗиһан түти. Клубка барып кайтмакчы идем, диде Көлемсәр түр якка чыгып. Аның чыгып китәргә җыенуына әнисенең риза түгеллеген Зариф Гөлҗиһан түтинең күз карашыннан ук сизде. Анда нәрсә тагы? Танцыга? Юк, диде Гөлҗиһан түти кырт кисеп. Кая ул? Танцыга гына булгач, барып нитеп йөрисе юк. Мин тагы әллә җир-фәлән өйрәнергәме дип торам. Гөлҗиһан түти кызына гына аңлаешлы караш ташлап, сүзен дәвам итте. Бераз өйдә утырырга да ярыйдыр бит. Менә Зариф абыең да бар, кунак барында өйне ташлап чыгып китү килешми ул. Гел бер бетмәгән клуб булмас. Гөлҗиһан түти Көлемсәрнең клубта еш булуын аның җырларга йөрүе белән аңлатты. Иллә мәгәр генә матур җырлый да инде. Аның җырына исе китмәгән бер генә кеше дә юк. Шул көннән алып, Зариф Көлемсәрләрдә бик еш була башлады. Килү белән нинди булса да йорт эшенә керешә иде. Ул элек бакча киртәләрен рәтләде, сыер абзарын яңартып бурады. Гөлҗиһан түти аның тирәсендә күгәрчен кебек гөрләп әйләнде. Гөлҗиһан түти генә түгел, хәтта картаюдан сукрая башлаган Актырнак та аңа тәмам ияләшеп җитте. Капка керәсе шалтырау белән үк ул ютәлләүгә охшаган тавыш белән өргәләп ала. Зарифны таныгач, гафу үтенгән сыман, аның аяклары тирәсендә бөтерелеп, ялагайлана да нигез өстенә менеп бөгәрләнеп ята иде. Күрше-күлән тирәсендә дә сүзләре ишетелә башлады. Бер көн Көлемсәр әнисенең бер күрше хатыны белән киртә ашагына сөйләшеп торганнарын үз колагы белән ишетте. Әллә кияү кертергә җыенасыңмы, күрше? Дип сорады күрше хатыны шаярткан кебегрәк итеп. Эй, күрше, дип җавап кайтарган иде Гөлҗиһан түти. Андый кияүле була алсам, бик шөкрана кылыр идем дә. Белмим шул. Көннәр үтте. Көлемсәрнең иптәш кызлары да бу турыда шаяртып кына булса да сүз кузгаткалый башладылар. Караны, Көлемсәр, туеңа чакырмасаң, гомер буе үпкәләрбез, имеш. Көлемсәр башта мондый сүзләрне ишетергә дә теләмәде. Аяк терәп каршы торды. Китегез сәнә, ул нинди кияү булсын ди, соң ул бит миннән 10 яшькә диярлек улы кеше. Ләкин Көлемсәр белән Зариф арасындагы дуслык көннән-көн ныгый барды. Бираздан алар бер үк участокта, хәтта бер үк тракторда эшли башладылар. Күптә үтмәде, Зариф аның иң якын ярдәмчесе, беренче булышчысы, хәтта сердәшенә дә әйләнеп китте. Гөлҗиһан түти шатлыгыннан нишләргә белмәде.
Октябрь бәйрәмендә Зариф белән Көлемсәрнең туйлары булды. Бу туйны бөтен леспромхоз кешеләре бик зурлап үткәрделәр. Аларга шунда ук яңа поселокта йорт бирделәр, ә Гөлҗиһан түти иске поселокта үз өйләрендә калды. Көлемсәр шулай кирәктер инде дип тормыш агышына бернинди дә каршылык күрсәтмичә буйсына барды. Ул көннәр турында уйлану Көлемсәрнең күңелен юатмый да, борчымый да. Ләкин үзенең үткәне турында, бигрәк тә шул соңгы 2 ел турында уйламаска тырыша иде ул. Бәйләнчек чебен кебек бетерелгән бу уйларыннан арыну теләге белән Көлемсәр яңадан журналга күз салды. Менә Дусяның рәсеме. Әнә ничек горур гына башын күтәреп тора ул. Гүя без ирекле кешеләр, шуңа күрә без йөрәгебез һәм акылыбыз кушканча эш итәргә тиешбез. Миңа да Николай Николаевичның күзләренә карап, аны кире кагу җиңел булмады. Ә шулай эшләү безнең икебез өчен дә бер үк дәрәҗәдә кирәк иде дип әйтә иде. Ничек соң әле Дуся туп-туры шулай әйтә алган? Нигә соң ул үзе дә шулай? Юк, Зариф абый, кирәкми. Безнең арабызда чын мәхәббәт юк дип әйтә алмаган. Ни өчен? Көлемсәр яңа гына аңына килгән кеше кебек чигәләрен угалап куйды. Тукта, нәрсә булды соң әле миңа? Нәрсә турында уйлыйм соң әле мин? Шундый уйлар белән мавыгуыннан ул үзе дә куркып китте. Аның күп уйланудан башы чатнарга тотынды, колаклары чыңлый башлады. Ләкин Нияз аның каршында һаман басып тора иде. Ниязның үзен үзе тотышы, моңсу карашы һәм йөрәккә үтеп керерлек матур сүзләре Көлемсәрнең уй-хисләрен биләп алганнар. Синең җырың, Көлемсәр, тормыш кебек гүзәл, мәхәббәт кебек көчле. Мин синең җырларыңны үзлексез тыңлар идем дигән сүзләре күңелендә кайтаваз кебек үзлексез яңгырап торалар. Кинәт аяк тавышлары ишетелде. Бу Зариф иде. Көлемсәр башта ниндидер җинаять эшләгән кеше сыман каушап калды. Ләкин ул үзен шунда ук кулга алып, Зарифның кайтуына, аны кич буе борчыган, бөтен тойгыларын яулаган уйлардан арындыруына хәтта шатланып та куйды. Зариф ишекне киң итеп ачып бүлмәгә керү белән елмаеп туктап калды. Ул иң элек табын әзерләнмәгән өстәлгә, тумбочка өстендәге электр чәйнегенә күз төшерде дә Көлемсәргә таба борылды. Көлемсәр әле һаман да хәрәкәтсез утыра иде. Зариф күзләрен Көлемсәрдән алмыйча, күнеккән хәрәкәт белән кепкасын ишек катындагы чөйгә элгәч, диванга таба атлады һәм шыпырт кына чүгәләп Көлемсәрнең күзләренә текәлде. Нәрсә булды, кыршчыгым? Әллә авырыйсыңмы? Төсең дә үзгәргән. Аның күз карашы саф, тавышы йомшак һәм ягымлы иде. Көлемсәрнең күңел түрендә ләззәтле бер тойгы уянды. Ул иркәләнеп Зарифның сакал-мыегы кырылмаган яңагын сыйпап куйды. Кырынсаң иде, югыйсә шәншисең ич. Минем кыршчыгым бүген тәмам арыган ахрысы. Хәтта чәйнекне куеп җибәрергә дә хәле калмаган. Зариф җәһәт кенә сикереп торып, өстен чишенде дә, чук очлы сөлге алып, өй алдына чыгып китте. Көлемсәр аның юынгычны дыңгырдатып, пышкырына юынуын тыңлап торды. Көлемсәр теләмичә генә урыныннан торды, бер генә нәрсә дә эшлисе килмәде аның. Бираздан майкаларына кадәр чыланган Зариф керде. Ул тәне кызарганчы сөртенгәннән соң ак күлмәген алып килде. Көлемсәр кичке аш әзерләргә җыенып алъяпкычын бәйләде һәм иренеп кенә нәрсә әзерлим соң дип сорап куйды. Зариф аны теләр-теләмәс кенә эшкә керешүен шунда ук сизеп алды. Кирәкми, Көлемсәр, борчылма. Әйдә бүген ашханәгә генә барып кайтыйк булмаса. Берәрсенә кереп тә чыгарбыз. Юк, диде Көлемсәр, бер кая да барасым килми минем. Зариф алай да ярый дигәнне белгертеп тумбочка өстендәге электр чәйнегенә су салып куйды. Бүген чәй генә эчеп торсак та ярар, диде Зариф. Аннары нәрсәдәндер курыккан кош кебек карап торган Көлемсәрне җилкәсеннән йомшак кына кочаклап алды. Билләһи дип әйтәм, кемдер минем кыршыгымның хәтерен калдырган. Ах, шайтан алгыры, беләсе иде шул кешене дә тотып кирәген бирәсе иде. Ул Көлемсәрне күтәреп, балаларны сикерткән кебек бер-ике тапкыр югарыга чөйде. Көлемсәр дә көлә-көлә "Йыгасың ич" дип ике куллап Зарифның муенына сарылды. Алар әүмәкләшеп шаярырга керештеләр. Чәйнекнең саңгырау авазлар чыгарып сызгырына башлавын да ишетмәделәр. Яу чабуларында булдылар. Җитәр дим, җибәр, диде Көлемсәр, ләкин үзе иркәләнергә теләп һаман Зарифның кочагына сыенды. Хуҗалары тарафыннан онытылган чәйнек
күптән инде пышкырына тирә-якка пар бөрки һәм бар кешенә капкачын шалтырата иде. Зариф түбәнге складка утын алып төшүче беренче очраган машинаны тавыш биреп туктатты да, шоферның үзе янына кабинага чакыруына карамастан, кузовка менеп утырды. Машина кузгалып китте. Әле генә ярып төялгән имәннең хуш исе Зарифның борынын кытыклап алды. Поселоктан чыгып бераз юл алгач, аны ачык, мәхәббәт йөзле Кама каршы алды. Бираздан аръяктагы төтенләп торган куе әрәмәлекләр дә күренә башладылар. Машина тигез таш юлдан җиңелчә генә тирбәлеп алга оча. Күңел дигән нәрсә үзенекен итә бит хәерсез. Производство киңәшмәсе таралган көннән башлап, Зариф үзенә урын таба алмый йөри. Әйтерсең, киңәшмәнең нәтиҗәсез булуында аның да гаебе бар иде. Бу тойгы көн буе тынгылык бирмәде аңа. Ничәмә тапкырлар инде түбәнге складны буйга да, аркылыга да айкап чыкты. Тик күңелен тынычландырырлык бер генә нәрсә дә таба алмады. Менә хәзер дә саллау урынын тагын бер тапкыр күздән үткәрү нияте белән бара ул. Тик белмим шул. Өмет дигәнен кайдадыр бик тирәндә, күңел түрендә үк үзенең барлыгын сиздереп, күңелне җылытып тора бирә. Машина текә яр өстеннән бара. Биредә түбәнге склад бөтен тулылыгы белән күренә иде. Әнә силекле ярларында саллар саллый башлаганнар да инде. Поезд белән төшерелгән агачларны сортларга, ассортиментларга бүләләр. Кечкенә вагонеткалар сортланган агачларны штабельләргә алып китеп торалар. Зариф пристань турысында төшеп калды. Кама ягыннан зәһәр, салкын җил исә, күктә салмак кына көзге авыр болытлар йөзә. Каманың югары ягында алар бөтенләй су өстенә төшкәндәй булып, куерып күренәләр иде. Зариф бушап калган пристань тирәсенә килде. Җәй көннәрендә гөрләп торган базар хәзер бөтенләй тынып калган иде инде. Зариф дебаркадерга күтәрелде, бер авык су өстенә карап торды. Талгын гына агып яткан елга өстендә җил уйный, урыны белән су өстен шадраландырып, вак дулкыннар йөгерешеп үтәләр. Зариф елга буен бераз әйләнү нияте белән дебаркадердан төшеп, агач штабельләре өелгән яр буйлап киткән иде. Калай савыт белән көймә эченә тулган яңгыр суын түгеп утыручы Бикмуш абзыйны күреп алды. Аның куллары каз тәпиедәй кызарган. Үзе гадәттәгечә авыз эченнән генә ниндидер моңлы озын көй көйли иде. "Исән генә яшисеңме, Бикмуш абзый?" диде Зариф аның турына җитәрәк. Зариф-ханым, үзең исән сау гына йөрисеңме? Көлемсәр киленнең сәламәтлеге ничек дип бер юлы берничә сорау биреп куйды. Ул калай савытын дыңгырдатып көймә төбенә ташлады да, буйга яткан ишкәкләрне алып, тимер чөйләргә элде. "Менә, балыкка куйган ауларны карап кайтмакчы идем әле", диде ул. "Салкын булса да, яңгырдан соң балык кабучан була." Балалар кебек юк кына нәрсә белән дә мавыгып китүчән Зариф өчен бу җитә калды. Аның әле генә судан тартып чыгарылган балыкларның тыпырчынуын күрәсе килде. "Я Алла, соң әйдә", диде карт. "Бик салкын булыр димәсәң, әйдә генә." Бикмуш абзый Зариф утрасы җиргә коры киез кисәге җәеп куйды да ишкәкләргә үрелде. "Әйдә, кузгалык булмаса, караңгы төшкәнче карап каласы иде үзләрен." Зариф борыны белән яр кырыена төртелеп торган көймәне суга теп төшерде дә, үзе дә сикереп менеп утырды. Су эченә тайпылып кирип киткән көймәгә күңелле генә шаулашкан вак дулкыннар килеп бәрелде. "Кая, Бикмуш абзый? Үзем генә ишимме әллә?" "Кирәкми, авыр түгел ич." Бикмуш абзый ишкәген суга бик үк батырмыйча күнеккән хәрәкәтләр белән җитез генә ишә башлады. Ул көр күңелле, ачык йөзле, ләкин бер дә юкка тел шомартып эш пошыра торган кешеләрдән түгел. Сирәк елмая, елмайса, иреннәре белән генә түгел, бөтен йөзе белән бер юлы елмая. Маңгай, күз төпләрендәге җирчыкларына кадәр хәрәкәтләнеп куя. Бикмуш абзый гадәттәгечә авыз эченнән генә борынгы озын көй сузып җибәрде. "Сары ат җиктем, сазлар кичтем, сары ат салкын алсын" дип. Бикмуш абзый кайрылып каршы як ярга карап алды. Сул ишкәген суга ныграк батырып, көймәсен борды. Үзе һаман җырлавында булды. "Чит җирләргә бик күп йөрдем, башкайларым гыйбрәт алсын" дип. Шулай шактый гына моңланып барганнан соң,
Бикмуш абзый көймәсен агымга каршы куйды да, Зарифка су өстендә тирбәлгән бүкән башына күрсәтеп, көймә эченә алырга кушты. Тик кара, тартып үзә күрмә. Зариф Бикмуш абзый кушканча бүкән башын көймәнең борын өлешенә алып куйды. Бүкәннең бер башыннан су астына таба нечкә генә бау сузылган иде. Хәзер, диде карт, әнә теге җепне миңа таба суз. Бикмуш абзый Зариф сузган бауны кулына алып, көймә койрыгына барып утырды. Бикмуш абзый агымга каршы туктап калган көймәнең җиңелчә генә шайкалуын сизми дә иде кебек. Ул бер нигә дә игътибар итмәстән ашыкмыйча гына бауны тартып чыгара башлады. Судан зур тимер кисәге килеп чыкты. Бикмуш абзый аны саклык белән көймә төбенә куйды һәм тимер яныннан су астына китеп югалган тагы да нечкәрәк җепне кулына алып, 1-2 секундка нәрсәдер тыңлагандай тукталып калды. Аха, нәрсәдер бар, диде ул. Кая, Зариф энем, сөкәне әзерлә. Зариф балаларча куана-куана көймә төбендә яткан кыска саплы сөкәне алып Бикмуш абзый янына күчте. Карт һәр метр сайын җимле кармак тагылган нечкә җепне әкрен генә тарта да тарта. Кинәт көймә янында ук кызгылт яшел корбан балыгы күренде. Бикмуш абзый сөкәне оста чумырып, җиз поднос кебек ялтырап киткән балыкны көймә эченә салды. Зариф балыкның авызын бер ачып, бер йомып тыпырчынганын күзәткән арада, Бикмуш абзый кулындагы сөкә эчендә тагын бер зур шигә балыгы тыпырчына иде. Менә бер ухалык булды да, диде Зариф, балыкны сөкә эченнән алып. Сезнең кебек ике генә бөртек кешегә бик җиткән инде бу. Бикмуш абзый подпус кармакларына җим утыртып, аларны яңадан суга ташлый башлады. Ул кармакларның кайсына икмәк катысы, кайсына бүртәк борчак, суалчан утырта иде. Бикмуш абзый моны шундый осталык белән башкарды, аның 40-50 кармакны ни арада ташлап бетерүен Зариф абайламый да калды. Икенче подпускага бер юлы 4 балык эләккән иде. Тик соңгы 1 кило чамасындагы осетр балыгын гына Бикмуш абзый суга кире ташлады. Бар, бераз үсә төшәле. Соңгы елларда сирәгәйделәр әле. Безнең заманда күбрәк иде алар. Пут ярымлыкларын тота идек. Көчле агым бер башы суга ташланган җепне балык ширткән төсле итеп аска өстери. Бикмуш абзый соңгы кармакларны ташлап, тимер кисәген су астына җибәрде дә сүзне икенчегә борды. Иккән игендә сауган сыер да безнең шул урман инде, Зарифеным. Тик менә биргән план белән генә эш бераз четерекләнеп тора икән дип ишеттем. Безнең инженерны әйтәм әле. Тупас табигатлы кеше дә соң, билләһи. Ишекне шапылдатып ябуыннан тәрәзәләр кыйлып төшә язды диме? Зариф Бикмуш абзыйның һәр нәрсәне бөтен ваклыкларына кадәр белүенә гаҗәпләнеп куйды. Гомумән, Бикмуш абзыйның бер генә дә белмәгән нәрсәсе юк иде. Төнлә белән конторада каравылчы булып калганда, телефон ашамы яки булаймы, аңа нинди генә сораулар белән мөрәҗәгать итмиләр. Ул барысына да төгәл һәм дөрес итеп җавап кайтара. Бу турыда нишләргә кирәк икәнлеген, теге нәрсәнең кайдалыгын, кайбер нәрсәләрне ничек табу юлларына кадәр аңлатып бирә. Әйе, диде Бикмуш абзый, башланган сүзен дәвам итеп. Бер тиредән тун тегеп булмый дигәндәй, сөлекле буендагы саллау урыны җитми дә башлады менә инде. Шулай итеп, бер карарга да килә алмадыгыз малайса. Аның соңгы сүзләрен Зариф сорау дип тә, шелтәү дип тә аңларга белмәде. Ул бары тик шулайрак шул дип сүзне ычларга ашыкты. Минемчә, аны хәзер үк хәл итәргә кирәктер. Карт салкыннан кызарган кулларын алъяпкы читәгенә сөрткәләп алды. Аннары тагын Зарифка таба бурылды. Каманың аръягы турында уйлап карамадыгызмы соң? Диде ул. Кулы белән елганың сөзәк ягына кичке эңгер-меңгерендә болыт сыман күренгән куе әрәмәлекләргә таба күрсәтеп. Анда саллау урыны кирәгеннән артыгында бер караганда бик гади булып күренгән бу тәкъдим Зарифта бер юлы әллә ни кадәр фикерләр тудырды. Кара, чыннан да ничек соң әле бу нәрсә берсенең дә башына килмәде. Ләкин бу бит Каманың аръягы, күпер, анысы тагын нәрсәгә? Тимер юл, шулай ук аның да кирәге юк. Бердә булмаса кыш көне без каткач, машиналар белән чыгарачакбыз. Әрәмәлекләр барыбер леспромхоз тарафыннан чистартылырга тиеш. Чөнки ул җирләр Кама ГЭС төзелеп беткәч су астында калачак. Кара әле, Язгы ташудан соң Камабыздан арыну белән ярларыннан ташып чыккан булганчык суның күзгә күренеп артуын һәм
әле генә Бикмуш абзый күрсәткән әрәмәлекләрнең бөтенләй диярлек су астында калуларын Зариф бит инде ничәмә еллар күреп үскән. Аның мылтык алып шул әрәмәлекләрдәге вак күлләргә үрдәк атарга чыкканлыгы да бар иде бит. Ул түзмәде. Бикмуш абзый, әйдә шул якка чыгып керик әле диде. Һәм хәзер үк кузгалып китәргә җыенган кебек ашыгып урынына килеп утырды. Бикмуш абзый каршы килмәде. Зарифның ашкынуын күргәч, башка подпускларын карап та тормады. Ишкәк артына килеп утырды да, ашыкмыйча бер көйгә генә ишә башлады. Ай хайда гына димей, көйләр килми, кайгылар ук күрми ир булмый. Нинди генә итеп сөйләсәң дә, чит ят илләр туган ил булмый. Зарифка бу юлы яңадан җыр башлаган карт ничектер салмагырак ишә кебек тоелды. Бир әле Бикмуш абзый, диде ул, урыныннан сикереп торып. Үзем ишим әле. Карт мыек астыннан гына елмаеп куйды. Һай Алла, бу кадәр түземсез булмыйлар инде. Кам уртасына җитәрәк су өстен шадралатып, төрле яктан искәләп куйган салкын җил тагын да көчәя төште. Елганың текә ярларына терәлеп үк диярлек шуышучы сыры болытлар бөтерелеп, кайнап агылырга кереште. Көймә борыны төрле үләннәр һәм куе вакталлыклар белән капланган ярга барып терәлде. Зариф көймәдән беренче булып сикереп төште һәм дымлы үләнне йырып, калкулыкка таба теркелдәде. Менә монда матка куячакбыз, ә монда какшагалар. Аның уйларын тагын да ычкынландырып җибәргәндәй, пристаньда ялт итеп электр утлары кабынды. Кайтырга чыкканда, кама өсте тәмам тыныкланган иде. Су куе дегет төсле булып күренә иде. Зариф көзге җилнең зәһәрлеген дә, салкынлыгын да сизмәде. Аның күз алдыннан кышкы кама буйлап шыгырдый-шыгырдый агач тиягән машиналар уздылар. Эх, Бикмуш абзый, тиздән менә без көймәдә йөзеп йөргән җирләрдән көн дими, төн дими яшел алтын тиягән машиналар чабарлар. Пристань ягына чыгып җитү белән Зариф Бикмуш абзыйның берәр кыздырырлык балык та алып кит дип кычкырып калуына карамыйча, кайту ягына, үргә, урманга таба элдерде. Ул хәзер бары тик бер генә уй белән яна иде. Булай булгач, булды инде дип куйды ул үз алдына. Аның күңеле ашкына иде. Елга өстендәге ачык җилдән соң тынып калган урман эченә килеп кергәнгәме, аның яңаклары, колаклары утта янган кебек ниндидер бер рәхәтлек белән кызыша башладылар. Туңган җир аяк атлаган саен тынык кына дыңгылдап кала. Юлның як-ягындагы вак-куаклыклар тирәсенә эре тоз сипкәндәй кырау төшкән. Ә һава шундый саф, сулавы шундый рәхәт, җиңел. Зарифның күңеле күтәрелгәннән күтәрелә барды. Тойгылары тулып, дулкынланып ташыды. Аның урманны яңгыратып, кычкырып җырлыйсы килә иде. Көчле тавышы белән баягына Бикмуш абзый җырлаган җырны сузып җибәрде. Чит җирләрдә бик күп йөрдем, башкайларым гыйбрәт алсын дип. Кеше үзенең тормыштан ниндидер урын тотканлыгын, җәмгыять өчен ниндидер файда китерүен тирәнтен аңласа, үзендә бетмәс-төкәнмәс рухи көч сизә башлый. Бу кичне Зариф та нәкъ шундый хисләргә чумган иде. Ул төнге урманның саф һавасын күбрәк сулап калырга теләгәндәй, изүләрен шишеп җибәрде, кепкасын салып кулына тотты. Менә кыш та якынлаша. Бу уй ирексездән Зарифның өйләнгән елны гына әле көлемсәр белән кышкы урманда ауда йөргән чакларын хәтерләтте. Салкын көн иде. Агач ботакларына кунган кар чаңгыда үткәндә аз гына кагылудан да кояш нурларында җимелдәп коелып кала. Әле дә хәтерендә. Зариф атып тидерә алмаган көртлекне көлемсәр шактый ерактан бәреп төшергән иде. Зарифның күз алдына көлемсәрнең мылтык төзәп торган чагы килде. Бер күзе кысылган, нәфис ирененең елмаюга охшап бер чите күтәрелә төшкән. Зариф көлемсәр белән бергә ауда йөргән шул кышкы урманны җир йөзенең башка бер урынына да алыштырмас иде. Кешегә ял итү өчен урманнан да уңайрак, урманнан да ямьлерәк урын бармы соң? Урман халык тормышының тышкы бизәге генә түгел, аның шаулап үскән байлыгы да, булышчысы да. Урман, Бәдри ага әйтмешли, халык өчен ләззәтле тойгы, дәртле илһам һәм какшамас саулык чыганагы да ул. Зариф поселокка кайтып җиткәндә соң иде инде. Хәзер конторада беркем дә юктыр инде дип уйлап, директор торган тыкрыкка күз салды. Бәдриләрнең тәрәзәсендә ут күргәч, шунда табатлады. Кар төште,
урман іші, аланлыклар тагында яктырып, киңәеп киткән кебек булдылар. Төшлеккә туктауны белдереп, шаулап торган лесосекада күчмә электростанциясының гудогы яңгырады. Көлемсәр тракторын урманга алып кына кергән иде әле. Кабина өстендә зурлар кебек аякларын салындырып утырган Тәмир иелде дә, кабина эчендәге Көлемсәргә «Безне чакыралар», дип эндәште. «Хәзер, Тәмир, ишетәм». Көлемсәр эрерәк агачлар аударылган урынны сайлап, машинасын зырылдатып борды. Лебедка барабанына чырналган канатны сүтте. Тәмир кабина өстеннән очып төште, чокерларны эләктереп торучы Мулланур абзый белән бергә алар агачларны күз ачып йомганчы тагып та өлгерделәр. Тәмирнең тарттырырга кушып сызгыру ишетелде. Шул вакыт 20-30 метр озынлыктагы юан агачлар юлда очраган куакларны, ботак иемнәрен чытырдатып сындыра-сындыра тракторга таба шуыша башладылар. Һәм нечкә башлары белән бер бәйләмгә җыелып, трактор артындагы кырыч дискага башларын салдылар. Трактор әле хәзер генә йорткаланган чим кара юл буйлап ашыкмыйча гына кузгалып китте. Бу юлы Мулланур абзый да Көлемсәр янына кабинага кирип утырды. Бераз тамак ялгап алганда итигәле, диде ул, җайлабрак утырырга тырышып. Йөген вагоннарга агач тияүче краннар турысына бушатканнан соң, Көлемсәр тракторны эстакада каршындагы шакмаклар иеме янында калдырып, үзенең экипажы белән ашханәгә таба китте. Тирә-якта төшке аш вакытында гына була торган тынлык хөкем сүрә иде. Тик агач әзерләү лесосекасында гына кызгылт сары төтен бөрки-бөрки ботак иемнәре пыскып ята. «Новаторларга юл бирегез», диде кемдер. Көлемсәр экипажы килә. «Чиратсыз кертегез үзләрен». «Алар нинди новатор булсыннар ди, мин инде менә ашап туйдым, алар әнә». Мулланур абзый төркем-төркем булып утыручыларның барысы белән дә бер юл исәнләште. «Күргән күрешкәннән булсын, туганнар». «Шулай булсын». «Безнең Мулланур абзый тәмам югалды, күзгә башкада күренми башлады». Кемдер төрттөреп куйды. «Невидимкага әйләнгәндер». Көн җылы булганлыктан урманчылар тышта гына ашап утыралар иде. Яңа гына киселгән карт нарат төбен өстәл иткәннәр. Алар арасында Көлемсәрләрне төртмә сүз белән каршылаган Костя да бар иде. «Син нәрсә, Галләм?» диде ул каршысында утырган икенче шоферга. «Бөтенләй онытып куйдың, килеп тә чыкмыйсың». Галләм озын киң кунычлы бияләйләрен биленә кыстырган. Ул бераз уңайсызланып булса кирәк, нәрсә дип җавап кайтарырга да белмичә аптырап торды. Соңыннан карабыдай боткасыннан бушап калган савытын читкәрәк этеп куйды да, кыяр-кыймас кына сүз башлады. «Менә бераз байык әле дип торам». «Онысы тагын нәрсәгә?» Галләм балаларча елмайды. «Акча алыйк дим». «Соң бит дивана, безгә килер өчен билет кирәкми». «Акча нәрсәгә ди?» Шуклыгы һәм яхшы эшләүе белән бөтен леспромхозда дан тоткан үткен телле Костяның сүзләренә җавап кайтаруның Галләм өчен шактый кыен булуы әллә каян күренеп тора иде. Капма каршы характерлы бу ике дус менә инде 4 ел буена бергә бер леспромхозда, хәтта бер үк сменада эшләйде. Икесе дә леспромхозның атаклы шоферлары. Уртача буйлы, таза, тулы гәүдәле бу кешене үз эшен яхшы белүче чая шофер булу өчен Выж Галләм дип кенә йөртәләр. Выж Галләм эшкә җитез булса да, сүзгә саран. Менә хәзер дә кыен хәлдән чыгу өчен сүзне икенчегә борып җибәрде. «Быел безнең шоферларны бәхет басты, чын эшкә керешәчәкләр ди». «Дөрес», диде Костя аны бүлеп, «леспромхозыбыз чүпрә салган яхшы камыр кебек кабара». Каманың аръягында түбәнге складның филиалы булачак дип сөйлиләр. Тик тормас Костя шаярып, аңа яны белән утырган бер кызның чәч тылымын әкрен генә тартып куйды да, бер нәрсәдә булмаган кыяфәт белән җәһәт кенә Галләм ягына борылып, тагын нидер сөйли башлады. Кыз кинәт кенә артына әйләнеп карады һәм бер нинди икеләнүсез Костяның җилкәсенә шыпылдатып сугып куйды. «Шаярмасаңчы, Костя абый, миңа кияүгә яраклы улларың бар, ә үзең?» Шофер яңалык ишеткәндәй кызга таба борылды. «Шеш, Хәнифә, бу ни сөйлисең? Минеке менә ялар, карчыкныкылар ич». Ул да булмады, Костя савытын урманчыларга аш пешереп торучы Гөлшикәр түтигә сузды. Ул монда да шаярмыйча булдыра алмады. «Урманнан сыйлап кайтарасың да, Гөлшикәр түти, өйдә бер генә нәрсә дә каба алмыйм. Билләһи менә». Карчык ачулана.
Мин дә юләр түгел, мыекны бераз салындырам да, кәеф юк дигән булып, кабыргаларны угаларга керешәм. Кабина тәрәзәләреңне ачып куеп йөрисең дә, салкын тидерәсең дип ул миңа. Мин дәшмим билгеле. Син карчыгым гадәттәгечә хаклы янәсе. Салкын тигәнне ничек дәваларга кирәклекне минем карчыктан гына өйрәнергә кирәк. Кемдер аның сүзен бүлдереп, "Ничегрәк дәвалыйсың ул?" дип сорап куйды. Анысын сорама инде син, туган. Берәр яртын алып бирәдер әле. Соң әлбәттә, салкын тию үзеннән үзе бетә димени, дивана. Буш савытны күкрәгенә кысып тоткан Гөлшикәр түти бөтен гәүдәсе белән калтырап, киткелдәп көлеп куйды. Хай, Костя, күңелле кеше дә соң үзең. Гөлшикәр түти буш савытларны бөркелеп, бу чыгып торган чанга тутыра башлады. Ул карап торырга юан, бераз тупасрак гәүдәле булса да, бик җитез, өлгер хатын иде. Гөлшикәр түти күп еллар буена урманда аш пешерүче булып эшли. Шул вакыт эчендә ул урманчыларның ихтирамын яулап алырга өлгергән. Сугыш чорында һәм сугыштан соңгы елларда ашау-эчү белән кыен булган, ләкин Гөлшикәр түти юкны бар итеп, эшчеләрне туг иткән, утырткан бәрәңгесен, үз тавыклары салган күкәйләрнең барысын да урманга ташыган. Алай да булмаса, урманчыларның күңелен ягымлы теле белән юаткан. Картырак урманчылар әле хәзердә Гөлшикәр түтинең сые булмаса да, сыйпамага теле бараның ичмаса дип, күңелләрен юаткан чакларны искә төшергәлиләр. Уен көлке, үткен сүзләр һаман яңгырап тордылар. Тракторчы Василийның бер кыз белән шаяра башлавы булды. Кыз аны төп өстеннән тәгәрәтеп үк төшереп җибәрде. Егет сикереп торып кыз артыннан куа китте. Әтегесе Гөлшикәр түтигә килеп сыйынды. Якла янәсе. Ләкин Гөлшикәр түтинең кызны якларга уенда да юк иде. Кызның "Кит, Вася, буйсың ич, өстеңне кара" дигән сүзләренә Вася өчен Гөлшикәр түти җавап кайтарды. Алай димә, Василий ул безнең менә дигән егет, киеме майлы булса да үзе күрекле, ә күрекле кешегә күмер кабы да килешә. Җитте, җитте, диде Василий, кызның кизәнгән кулларыннан тотып. Ботакларыңны ул кадәр силтәмәсәң дә ярар. Гөлшикәр түти ашап утыручылар янына килде. Тәмир нәнәм, китер әле, бераз ботка өстим, диде ул, Тәмир каршына туктап. Тәмир аңа кырыгына җавап кайтарды. Кирәкми. Гөлшикәр түти Тәмирнең җилкәсеннән кагып куйды. Янәсе, безнең Тәмир молодец ул, уңган егет. Я, Тәмир, кайчан үзең трактор йөртә башлыйсың инде? Тиздән. Шулайдыр, нәнәм, шулайдыр. Гөлшикәр түти Тәмирнең кепкасын рәтләп китерде. Синнән булыр. Булырдай 16 яшьтә дә баш була. Булмастай 30-га җиткәч тә яшь була диләрме әле? Гөлшикәр түтинең мактавына Тәмирнең артык исе китмәде. Киресенчә, бәйләнмәсәңче дигән кебек кашларын җыерып куйды. Тәмир үзе алай тупас егетләрдән дә түгел, ләкин Гөлшикәр түти белән аның шулай кыры, хәтта бераз тупас мөнәсәбәттә булуының үзенә күрә бер сире бар. Моңа бары тик Гөлшикәр түти үзе генә гаепле. Яшерен батырын түгел, Гөлшикәр түтинең бер кимчелеге бар иде. Бу аның теше теллеләнеп, күбрәк сөйләп ташлавы. Хәер, Гөлшикәр түти бу кимчелеген үзе дә бик яхшы белә. Ачыктан ачык "Телем минем дошманым" диде. Гөлшикәр түти белән Тәмир арасындагы мөнәсәбәтләрнең салкынаюына мондыйрак бер вакыйга сәбәп булды. Тәмирне комсомолга алган вакытлар. Көлемсәр комсомол оешмасы секретаре иде. Кызу эш вакыты булгангамы, Тәмирне комсомолга алуны урманда гына оештырдылар. Комсомолларның барысы да ашханәгә җыелды. Гөлшикәр түти эш белән кирип чыгып йөргәли иде. Я ашъяулыклар алыштырып йөри, я савыт сабартыннан килеп керә. Көлемсәр иң элек Тәмирнең гаризасын укып чыкты. Аннан яшьләр Тәмиргә берничә сорау бирделәр. Устав буенча ул аларның барысына да шартлатып җавап кайтара барды. Үзен зурлар кебек эрерәк тотарга яратучан Тәмир ул көнне ничектер кечерәеп, гадиләнеп калган иде. Шул вакыт кинәт кемдер Тәмирдән "Сиңа соң 14 яшь тулдымы әле?" дип сорап куйды. Тәмир каушап калды. Берничә секундка сузылган паузадан соң ул "Әйе" дип кенә җавап кайтарды. Нәкъ менә шул вакытта инде Тәмир өчен иң авыр минутларның берсендә Гөлшикәр түти үзенең бер катлылыгы белән сүзгә килеп тыгылмасынмы? "Һай нәнәм", диде ул. "Ялганламыйсыңмы берүк? Сиңа 14 яшь үк юктыр әле?" Тәмир агарынды, аның бите тартышып куйды. Ул югалып калмаска тырышып, кибеп өлгергән иреннәрен ялап алды да "Нишләп булмасын" ди. "Билгеле бар", диде.
Ой-һай, Тәмир нәнем, ялгышмыйсыңмы икән? Мин бит синең мәрхүмә әниеңне бик яхшы белә идем. Гаҗәп кеше иде бичара. Авыр туфрагы җиңел булсын, син бит Тәмир механик Галәви Зәкәрияләре белән бер үк елны туган идең. Китсәнә, диде Тәмир ниндидер ясалма көлү белән. Зәкәрияләреңнең мине абый дип йөри башлауларына инде 5 былтыр узды. Кыйнап әйттергәч, әйтерләр дә шул. Бер дә гаҗәп түгел. Тәмир нишләргә дә белмәде. Ахыр чиктә аңа карамагыз сез дигән кебек итеп кулын селтәде дә Гөлшикәр түтигә аркасы белән борылып утырды. Көлемсәр, алдашырга ярамый бит, бигрәк тә булачак комсомолецка дип өстәп куймасынмы? Тәмир чигендер кебек кызарды. Маңгайына салкын тир бәреп чыкты. Күптәнге хыялы тормышка аша дип кенә торганда, аяк астыннан көтелмәгән бәла килеп чыгып куйды. Гөлшикәр түти дә үзе әйтмешли кычытмаган җирне кашып, булды дигән эшне харап итә язуын сизенде булса кирәк. Хәер, минем дә ялгышуым бар. Минем бит хәзер хәтерем иләк кебек. Бер нәрсә дә тормый дип тизрәк эшне яңадан җайга салу ягын карады. Әлбәттә, бу көтелмәгән аңлашылмауга карамадылар. Тәмирне комсомолга алдылар. Ләкин бер кигән икмәк күңелдән тиз генә китми дигәндәй, Тәмир дә бу вакыйга турында тиз генә оныта алмады. Шуннан бирле Тәмирнең йөрәк төбендә Гөлшикәр түтигә карата үпкә саклана. Шул җыелыш хискә килеп төшкән саен, аның бөтен тәне исселе суыклы булып китә иде. Җитмәсә, тагын бу вакыйга урманчылар арасына да яшен тизлеге белән таралып өлгерде. Юк та юк, кем дә булса Тәмир барында Гөлшикәр түтидән "Әйт әле, Гөлшикәр түти, хәзер безнең Тәмиргә ничә яшь чамасы булыр икән" дип сорап куйгалый торган иде. Гөлшикәр түти дә югалып калмый, тулы ай кебек түгәрәк йөзен тутырып елмая да, "Безнең Тәмиргә сүз әйтерлек түгел. Кем әйтмешли, молодец ул. Безнең Тәмирме? Тәмир ул туу белән эшкә ярый башлаган егет кебек сүзләр тизеп китә иде." Эш башлануны белдереп, гудок яңгырады. Ул бер юлы барысында урыныннан күтәрде. Ашхана янында бары тик Гөлшикәр түти генә калды. Якында гына берничә мотор эшли башлады. Краннар агачларны күтәреп алдылар, поезд агач төялгән вагоннарны алып китәргә әзерләнде. Тракторлар кузгалды, бер якта гөрселдәп, бер-бер артлы агачлар аудылар. Урман яңадан гөрли, яңадан шаулый башлады. "Әйдә, Көлемсәр", диде Зариф үз башын алыштырганнан соң. "Бераз әйләнеп кайтабыз. Бәдри ага да үпкәли, бөтенләй оныттыгыз, кирип тә чыкмыйсыз" ди. Кулларын караштырып сырхау кеше сыман хәрәкәтсез калган Көлемсәр диванның түренәрәк менеп утырды. "Юк", диде ул. "Бер кая да барасым килми." Зариф, "Нәрсә булды соң сиңа" дигән кебек аңа сынаулы караш ташлады. Чыннан да Көлемсәр соңгы көннәрдә танымаслык булып үзгәрде шул. Әле кайчан гына эше турында, Тәмир турында һәм потокта булган башка вакыйгалар турында көлә-көлә сөйли торган Көлемсәр хәзер бөтенләй башка Көлемсәр иде. Ул күбрәк вакытын шулай хәрәкәтсез, ниндидер истәлекле нәрсә исенә төшкәндәй елмаеп яки бөтенләй көтмәгәндә кашларын җыерып дәшмичә генә утыра торган булды. Зарифның һаман кәйфе юктыр дип бер ноктага карап тынып калган Көлемсәрне борчысы килмәде. Өйдәге вак-төякләрне үзе башкарды. Чәйнеккә су салып куйганнан соң түрдәге язу өстәле янына барып утырды да укый башлады. Бүлмәдә урнашкан тынлыкны Көлемсәр бозды. "Миңа бер кеше беләсеңме нәрсә?" диде. Зарифның әйт дигән кебек үзенә таба каравын күргәч, ул сүзен дәвам итте. "Синең җырың тормыш кебек гүзәл, мәхәббәт кебек көчле" диде. Зариф урыныннан торды да салмак кына атлап Көлемсәр янына килеп утырды. "Бик дөрес әйткән, дөрес кенә дә түгел, туры китереп, матур итеп әйткән" диде ул, Көлемсәрнең кулын үз кулына алып. Ләкин Зариф бу сүзләрне кем әйткәнен сорамады. Авыр сулап куйды да үзенең тупас, яра эзләре белән шуарланып беткән кулларына карады. Аннары кинәт җитдиләнде, йөзеннән күләгә йөгереп үткәндәй булды. "Әйе, матур әйткән. Ә минем сүзләрем агач тамыры кебек, кәкре-бөкре" диде. Аның тавышы әрнуле иде. "Дөрес бит?" Көлемсәр дәшмәде. Башка вакытта бәлки ул "Кирәкмә, салай димә. Юк, юк, нишләп алай булсын" дип Зарифның күкрәгенә йылышкан да булыр иде. Кем белә, бәлки Зариф бу сүзләрне әйткәндә
шуны көткәндер дә. Ләкин Көлемсәр урыныннан сикереп торды да киенә башлады. Көлемсәр, син каядыр җыенасың ахрысы? Мин бераз һавага чыгып керергә уйлыйм. Ул бу сүзләрне ничектер тартыныбрак әйтте. Хәтта бераз тотлыгып та куйды, чөнки ул алды иде. Аның Зарифны беренче тапкыр алдавы иде. Бәлки шуңа күрәдер Көлемсәрнең алдашуын Зариф та сизенде. Ләкин бер сүз дә әйтмәде, бары тик җылырак киен. Урамда салкын дип кенә өстәде. Көлемсәр аның кайгыртучанлык күрсәтеп әйткән бу сүзләрен кабат ишетергә теләмәгәндәй кабалана чыгып китте. Шулай да чыгу белән тәрәзәне яртылаш кына каплап торган пәрдә өстеннән бүлмәгә күз төшерде. Зарифның йөзе, таза гәүдәсе чагылып китте. Әнә ул өстәл янына барып утырды. Алдында яткан китабын читкәрәк этәреп, күзләрен бер ноктага төбәп, хәрәкәтсез калды. Аның йөзе ничектер җитди һәм бераз агарынган төсле иде. Көлемсәрнең йөрәге сыкрап куйды. Нигә соң ул Зарифны алды? Ул бит аның Нияз янына чыкканлыгын белми. Ник чыкты соң ул? Бая бит ул бер кая да чыгасым килми дигән иде. Ә хәзер чыкты. Нигә чыкты? Бүген Нияз аны күрергә теләгән. Көлемсәргә ул бу турыда урманда әйтте. Әйтәсе сүзем бар иде, диде. Көлемсәр аның моңлы карашы, ягымлы тавышы, матур сүзләре белән сихерләнгән кебек булды. Үзе дә сизмәстән ризалык биреп ташлады. Хәзер аңа авыр, бик авыр. Ул уйларына бирелеп туктап калды. Нигә кирәк соң бу очрашу? Нигә генә дип ризалык бирде соң ул? Өйдә Зариф утыра, әнә генә. Ул бөтенләй якын, бик якын Зариф. Зариф бит аны җаны тәне белән ярата. Ничек кенә ярата әле. Зариф утырган җирендә селкенеп куйды. Бер кулы белән каты иттереп маңгаен сыпырып алды һәм урындыгыннан торып өстәл тартмасыннан папирос алып кабызды. Бу инде аның нормасын бозуы иде. Башка вакытта булса Көлемсәр хәзер үк йөгереп кереп, бу ни бу, ташла хәзер үк, көненә 3 кенә папирос тартырга сүз бирдең ич дип шелтәләгән дә булыр иде. Зариф шунда ук: "Кичер кырчыгым, мин түгел, шайтан кытыртты" дип шаярып, папиросын сүндерер иде. Әлбәттә сүндерер иде. Зариф тирән итеп папиросын 1-2 тапкыр суырды да бүлмә буйлап йөренә башлады. Түшәмдә усылынып калган куе төтен Зариф атлаган якка таба шуыша иде. Шулай йөрөнгән җиреннән Зариф идән уртасында туктап калды һәм сәгатькә карады. Бәлки, ул Көлемсәрне көтә дә башлагандыр инде. Билгеле, шулайдыр. Көтмиме соң? Ә Нияз, дип уйлап куйды Көлемсәр. Нияз. Көлемсәрнең күзләре тәрәзәдән аерылды. Ниндидер көч аны баскычтан төртеп төшердемени? Ул уйлана сукмак буйлап китеп барды. Көлемсәрнең уйлары һаман бер тирәдә чуалалар иде. Зариф өйдә. Әгәр дә ул белсә, юк, Көлемсәр үзе дә моны яшермәячәк, туп-тура әйтеп бирер. Тукта, нәрсә дияр соң ул? Көлемсәр кайнар маңгаен сыйпап куйды. Нәрсәгә дип чыкты соң ул монда? Нәрсә кирәк аңарга? Хәзер үк кайтырга кирәк, хәзер үк кире борылырга, кайтырга да, Зариф, мин сине бер кемгә дә алыштырмаячакмын дип әйтергә, гафу үтенергә. Ә нәрсә өчен гафу үтенергә? Ул бит әле гафу үтенерлек бер нәрсә дә эшләмәде, эшләмәячәк тә. Юк, барыбер гафу үтенер. Үзенең кирәк-кирәкмәс уйлары өчен гафу үтенер. Нәрсә булды соң әле? Ни өчен ул үзен шундый газаплы уйларга салды? Кем гаепле? Әйе, буларның барысына да кем гаепле? Озак дәвам итәрме? Бәлкем, бар да үзгәрер? Киләчәк. Бу уй Көлемсәрне сискәндереп җибәрде. Киләчәк. Аңа тик шул киләчәк кенә әлеге газаплануларның төенен шишәр төсле тоела иде. Хәзер аның фикерләре дә ничектер болыттан арынган язгы көн кебек ачылып киткәндәй булды. Көлемсәр туктап калды. Киләчәк турындагы уй аны аңына китергәндә итте. Аның шунда ук өенә, Зарифы янына йөгерәсе килде. Зариф, юк, мин сине бер кемгә дә алыштырмам, һич кайчанда. Ләкин кинәт кенә яңгырап киткән Көлемсәр дигән ягымлы тавыштан ул бөтенләй коелып төште. Аның каршында җирдән үсеп чыккан кебек Нияз басып тора иде. Көлемсәр, синең
Кәйфең юк ахры. Көлемсәр күзләрен тутырып Ниязга карады. Агачлар арасыннан саран гына төшкән яктылык Ниязның йөзен аеруча ягымлы итеп күрсәтә иде. Аның карашында моң да, шатлык та, сагыш та, сөю һәм шиксез якын итү дә бар иде кебек. Алар ашыкмыйча гына кара күләгәле агачлар куе куаклыклар арасыннан атлап киттеләр. Һәм бераздан ботакларын зонт кебек җәйгән чыршы астында туктап калдылар. Көлемсәр кулларын артка куеп чыршыга сөялде һәм башын түбән иде. Алар байтак вакыт сүзсез тордылар. Бу тынлыкны беренче булып Нияз бозды. Ниһаять килдең. Көлемсәр дәшмәде. Нәрсә дисен соң? Нияз белән очрашкач, әле бая гына аны газаплап торган уйлар шилпәрәмә килгән кебек булдылар. Хәзер Көлемсәрнең бары тик Ниязның ягымлы тавышын тыңлыйсы, моңлы, шул ук вакытта шиксез тирән күзләренә генә карыйсы килә иде. Нияз да моны сизә иде булса кирәк. Көлемсәр, диде ул. Леспромхозга килгәч тә, әниемә хат язып җибәрдем. Синең турыда да яздым. Сине беренче күрүем турында. Ул кичне мин гомеремдә дә оныта алмам ахрысы. Көлемсәр Ниязның әнисен күз алдына китерергә тырышты. Бәлки ул да Нияз төсле үк дулкынланып торган шим кара чәчледер. Көлемсәрнең Ниязның әнисен күрәсе килде. Ләкин ул бу турыда бер сүз дә әйтмичә тынып калды. Нияз бергә укыган иптәшләре турында сөйләде. Аңар Көлемсәр белән сөйләшү шул кадәр җиңел, шул кадәр рәхәт иде. Ул моның сырын, сәбәбен аңларга теләгән кебек үзе дә бераз уйланып куйды. Көлемсәр, диде ул бераздан. Күземә туп-туры карап әйт әле. Ул җиңелчә генә Көлемсәрнең иңнәренә урынып куйды. Тик дөресен әйт. Син мине ярата алыр идеңме? Зинһар, син миңа алай гаҗәпләнеп карама. Юк, кирәкми. Мин беләм, син хәзер үзеңнең тормышта икәнлегеңне аңлата башлаячаксың, һәм тагын нинди дә булса сәбәпләр табарсың. Аның тавышы үзгәрде, йомшара төште. Шуңа күрә дә бит мин синнән яратасыңмы дип сорамыйм, ә бары тик ярата алыр идеңме дип кенә сорыйм. Газаплама мине, Нияз. Көлемсәрнең тавышы калтырап чыкты. Беләсең ич, мин бит тормышта. Әйе, диде Нияз авыр сулап. Тормышта. Попны нинди генә булса да бати диләр шул. Көлемсәр аның бу сүзләренең төбендә нәрсә ятканын аңлап бетермәде. Әллә инде аңларга теләмәде, ул әле һаман да үз уйларыннан айнып җитә алмый иде. Көлемсәргә авыр, шиксез авыр иде. Мин бит бәйле, дип кабатлады ул ярым пышылдау белән. Ничек инде бәйле? Уйлап кара әле, Көлемсәр. Бәлки сине бәйләп торган төеннәр алай ук нык түгелдер. Әгәр дә синең минем белән очрашырга, Нияз нинди сүз кулланырга да белмичә тотлыгып калды. Очрашырга кыюлыгың җитә икән. Көлемсәр, син ни сөйлисең дигән кебек Ниязга карады. Мин ялгыша да торганмындыр бәлки, диде Нияз. Бу әлбәттә минем үз фикерем. Әгәр синең үзеңдә дә шундый ук дип әйтмим инде. Шуңар охшашлы фикерләр туа икән, ул тиеннәрнең нык булмавына мин бик ышаныр идем. Синең бу турыда уйлап караганың бармы, Көлемсәр? Көлемсәр җавап бирмәде. Нияз күтәренке тавыш белән дәвам итте. Тормыш бит, без ни бары бер генә тапкыр яши торган тормыш. Шунда да җаның тәнең белән сөелеп яшәмәгәч, белмим кем ничектер, әгәр күңел давылы хисләр белән дулкынланмаса, ул тормышның мин ямен дә, кызыгын да тапмыйм. Нияз артыграк кызып китүен сизеп булса кирәк, тынып калды һәм ирексездән бу сүзләрне кемгәдер инде бер тапкыр әйткән булуын исенә төшерде. Моңа чаклы андый уйлар минем башыма да килгәне юк иде, Нияз, диде Көлемсәр әрнүле тавыш белән. Хәзер мин бөтен тынычлыгымны җуйдым. Үземә үзем урын таба алмый башладым. Белмим, бу газаплар озак дәвам итәрләрме? Нияз, мин аларның вакытлыча булуын теләмәс идем дип әйтүеннән чак кына тыелып калды. Ул тизрәк нинди дә булса сорау бирергә ашыкты. Андый тойгыларның тууына син үкенмисеңдер бит, Көлемсәр? Үзем дә белмим, диде Көлемсәр һәм өстәп куйды. Кем белә, бәлки чыннан да үкенәмдер. Ләкин ышкан кебек кенә чагылып киткән бу күңел күтәренкелеге озакка бармады. Көлемсәрне яңадан газаплы тойгылар биләп алды.
Ниязда эшләр куера башлады ахрысы дигән дулкынландыргыч шул ук вакытта шатлыклы хисләр уянып китте. Тынып калган кичке урманны яңгыратып, поезд кычкыртты һәм күп тә үтмәде, алар турысыннан шаулап поезд узып китте. Агач араларыннан вагон тәрәзәләреннән төшкән яктылык йөгерде. Төнге сменага эшкә китеп баручы яшьләрнең көр күңелле авазларын ишетү көлемсәрне сискәндереп җибәрде. Иптәшләр эшкә бара, Зариф өйдә, ә мин биредә. Ярар, Нияз, диде ул, кинәт аңына килгәндәй. Мин киттем. Ул чыршы астыннан чыкты да, саубуллашып та тормыйча кызу-кызу атлап китеп тә барды. Нияз агач араларыннан төшкән яктылыкта аның шагылып-шагылып китүен карап калды. Көлемсәр күздән югалып, аяк тавышлары тынгач тәле, ул куе чыршы күләгәсендә байтак вакыт шул яктан күзен алмый торды. Ниязга диплом язу эшенә керешү көткәннән дә авыррак тоелды. Кирәкле материаллар туплау нияте белән беренче тапкыр директорга кергәч, түбәндәге вакыйга булды. Иң элек ул директорны үзенең эш планы белән таныштырды. Темасының гадилеге белән мактанып алырга да онытмады. Урман промышленности предприятиеләрендә сәгатьлек графигын һәм комплекслы механизацияны производствога кертү. Нияз, әлбәттә, әгәр дә мәгәр диплом эше уңышлы чыган итә калса, рефератның айрым китап булып басылып чыгачагы турында да кыстырып куюны кирәк дип тапты. Билгеле, леспромхоз директорының исеме дә телгә алыначак. Бәдри ага Ниязның әйтеп бетергәнен дә көтмәде, кулын гына селтәде. Юк, анысы кем әйтмешли хаҗәт түгел. Шул вакыт ишек шакыдылар. Бусагада Зариф тора иде. Ул Ниязны күрү белән керергәме, кермәскәме дигәндә икеләнеп, кабинет ишеге катында туктап калды. Бәдри ага исә аны күптән көтеп торган кешесен каршы алгандай күтәреп үк каршылады. Зариф, әйдә туган, килеп чыгып бик һәйбәт иттең әле. Әйдә, түрдән уз. Зариф бүреген бер кырыйда торган урындык өстенә ыргытты да, теләр-теләмәс кенә өстәл янына килеп утырды. Бәдри ага җанлана төшеп, Ниязга ниндидер бик шатлыклы хәбәр тапшырырга теләгәндәй сөйләнә дә башлады. Менә туган, дөресен генә әйткәндә мин сиңа әллә нинди ярдәм күрсәтә алмам. Сиңа менә мастер Гыймазовтан башка бер генә кеше дә ярдәм кулы суза алмас. Леспромхозыбызда барлык яңалыкларны производствога кертү эше белән менә Зариф шөгыльләнә дә инде. Сәгатьлек графигында беренче булып ул үз участогында кулланды. Нинди нәтиҗәләр бирү турында сиңа аңлатып торасы юк. Бары тик шунысы гына хәтеремдә калган. Үзебез дә бер кавым кызган табада биегән идек шулай. Леспромхозыбыз турында кайларда гына язмадылар. Зарифның рәсемен генә дә 2-3 газета бер юлы басып чыгарган иде. Директор Нияз ягына борылып өстәп куйды. Менә шул туган, Зариф сиңа сәгатьлек графига турында да, комплекслы механизацияның да бөтен нечкәлекләрен, барлык серләрен ачып салыр. Ул бу турыда миңа караганда күп тапкыр мәгълүматлырак кеше. Шулай бит, Зариф? Зариф дәшмәде. Алай ук түгелдер лә инде дигәндәй башын гына иде. Нияз исә директор турында кара ничек җиңел генә кытылырга чамалый дип уйлап куйды. Зариф ярдәм итәр имеш. Итәр пычагымны, көт син аннан ярдәм. Директор өстәл тартмасын ачып кәгазьләрен кыштырдата нидер караштырган арада Зариф та сүзгә кушылды. Ни өчен әле сезне сәгатьлек графика кызыксындыра? Нияз бу сорауны ничек итеп аңларга да белмәде. Бу нәрсә? Үзенә калганда мыскыл итүме? Әллә инде чыннан да белмиме? Хәер, белмәүе дә бар. Нияз сер бирмәскә тырышып коры гына җавап бирүне кирәк тапты. Ни өченме? Диплом темам булганга күрә. Зариф гаҗәпсенеп җилкәсен сикертеп куйды. Ичкерсез елмайганнан соң булай дип өстәде. Бераз соңлагансыз түгелме соң? Нияз баштарак аның нәрсә әйтергә теләгәнлеген аңламады. Әллә көләргә телиме икән дип тә уйлады ул. Әник? Үтелгән этап дип әйтүем иде. Хәзер бит күп кенә леспромхозлар, шул исәптән без дә сәгатьлек графигыннан да прогрессивнырак эш алымына, цикл методына күчтек. Шул арада өстәл тартмасыннан чыгарган кәгазенә ниндидер цифрлар куйгалап утырган директор башын калкытып сүзгә кушылды. Цикл методы дигәннән син, Зариф, минем үтенечне кайчанрак башкарырга уйлыйсың? Нәрсәне ул? Зариф исенә төшереп яңадан сорап куйды. Газета өчен мәкалә дигән идегез, шунымы?
Әйе. Бүген иртәгә вәгъдә итә алмыйм, Бәдри ага. Бераз соңрак. Бәдри ага карандашын ташлады. Зариф ягына бераз иелә төшеп, җитди генә өстәде. Юк, Зариф, әллә ни соңарырга ярамас. Мәскәү көттергәнне яратмый. Нияз шунда ук сүзнең Урман промышленности газетасы турында баруын төшенде. Чыннан да, әгәр дә ул диплом яза торган леспромхоздан газетага тагын да прогрессиврак метод турында мәкалә җибәрә нитә калсалар, ул көнне Нияз үзен үзе кая куярга да белмәде. Кая барып бәрелергә, кемгә килеп сүз кушарга. Күңел ярсуы, жан әрнүе басылмасмы дип буфетка кереп 100 грамм кәгеп тә чыкты. Ул да ярдәм итмәде. Кая ул? Булай да төрле уйлардан табул булган башы тагын да кызды. Хәтта күз алларын караңгыландырып шатный башлады. Иң элек ул үз-үзен сүкте. Нәрсәгә дип кенә ул шушы темага алынды? Башка иптәшләре кебек агач тыкымнарына, агачларның географик үзенчәлекләренә бәйләнгәнрәк, гадирәк тема алырга ярамадымы ни соң? Хәзер әнә аның планнары арыш умачы кебек уала, җимерелә дә башлады. Ярдәм көтәр кеше дә юк. Кемнән көтәсең ди? Директор да аңар ярдәм итүдән баш тартты. Башка берәүгә йөкләде. Кемгә бит әле? Көлемсәр иренә. Юк, юк. Кая ул ярдәм итү? Көлемсәр белән булган мөнәсәбәт тә аңар барып җиткәндер инде. Билгеле җиткәндер. Җитмиме соң? Менә көт ярдәм. Юк. Юк. Нияз үзе үк аның ярдәменнән баш тартачак. Нишләргә соң? Шуның өстенә тагын 3нче көн генә аның беренче ярдәмчесе булырга тиеш булган баш инженер белән бөтенләй көтмәгәндә күңел суыткыч сөйләшү булып алды. Фу, нинди тупас кеше дип уйлап куйды Нияз аның турында. Ул Сәйфиев янына диплом эшенә бәйләнгән бер йомыш белән кергән иде. Нияз керү белән үк Сәйфиев, синең турында тәти егет бик начар хәбәрләр йөри. Караны, кеше калҗасына кулыңны сузасы булма дип кисәтеп куймасмы? Җитмәсә тагын газетада мәкаләдә басылып чыкса, бөтен планнарының астын өскә китерәчәк тә ташлаячак. Нәрсә булды соң әле дип уйланды Нияз. Бөтен нәрсә каршы килә дә тора. Хәзер генә түгел, һәр вакыт диярлек шулай бит. Шул вакыт аның күз алдына Зариф килеп басты. Ул аңар ачулы иде. Нәрсә өчен соң? Бу сорауга Нияз үзе дә җавап бирә алмас иде. Ул аны күрә алмый, жаны тәне белән сөйми. Бәлки барлык кешеләр дә аны яраткангадыр? Әллә Көлемсәрнең ире булгангамы? Әйе, барысы өчен дә ул аны яратмый. Кодрәтеннән килсә, Нияз үзенең бөтен уңышсызлыклары өчен Зарифтан үч алыр иде. Кем белә? Бәлки алыр да. Леспромхозда тар тимер юл салынганнан бирле, шоферларны агач ташу эшеннән азат итеп, ярдәмче эшкә генә файдаландылар. Шуңа күрә әле күптән түгел генә тирә-якта дан тоткан автотранспорт хуҗалыгы ничектер кечерәеп калды. Аңа инде тиешле әһәмият тә бирелми башлаган иде. Бу сезонда эш башкачарак булды. Кама аръягына агач ташырга дигән хәбәр таралгач, автогараж кабат җанланып китте. Ишеттегезме? Диештеләр шоферлар. Безнең гаражның да беренче дәрәҗәдәге цехлар рәтенә керер көне бар икән. Бу чыннан да шулай иде. Дәүләт тарафыннан бирелгән көзге-кышкы сезон планын үтәүнең шактый өлеше шоферлар өстенә төшә иде. Автогараж ишек алдында ыгы-зыгы башланганда, баганага беркетелгән репродукторда Кремль курантларының алтыны сукканы ишетелде. «Сәлам», диде Костя, Галләмне ерактан ук күреп алып. «Нигә соңладың?» Галләм дустының сорауына җавап бирергә дә өлгермәде, Костя яңадан сөйләнә башлады. «Запас частьлар ягы ничек синең? Быел полный көчкә эшләргә туры киләчәк бит». Ул беркелеп пар чыгып торган чиләген җиргә куйды. Дәүләт планының почти 30% безнең гаражга тапшырыла ди. Димәк, газуй да газуй. Костя Галләмнең җилкәсенә сугып алды. Ләкин вож Галләм җавап урынына кашларын гына җыерды. «Кырырсың инде», диде ул. «Рейс сайын күп булса 400 метр төяп, әллә кая китә алмассың шул». Костя дустының нәрсәдер әйтергә җыенуын сизеп булса кирәк, дәшми калды. «Кичә радио тыңладым», диде Галләм сүзен дәвам итеп. Бер леспромхозның шоферы агачларны хлыст килеш төяп, рейс сайын 15-18 фестметр агач чыгара. Менә ичмасам. Соң, безгә ни булган? Безгә дә ярамаганмы ни?
Ярауын ярый да. Моны бик тик томалдан эшләп булмый. Кирәкле җайланмалар әзерләргә, тагылмаларны озынайтырга кирәк. Мин инде сызымын да маташтырып карадым. Тик әле ышанып җитә алмыйм. Соң, Сәйфиев янына кер. Бүген үк, хәзер үк кер. Костя шунда ук конторага бош инженер янына барырга җыенган кебек, яртылаш диярлек карга эреп кергән чиләген иелеп, кулына алды. Димәк, була? Була, диде Галләм елмаеп. Күп тә үтмәде, алар машиналарына утырдылар да, беренче булып автогараж капкасыннан чыгып киттеләр. Галләм гадәттәгечә машинасын алдан алып бара. Төнлә белән кар явып беткән. Машина барган уңайга кар топыл чәчәгедәй тузгып кала. Урманда тын. Яңа метод белән эшләү фикере Галләмгә бер генә минутка да тынга бирмәде. Хәзер үк бош инженер янына китәргә кирәк дип уйлады ул. Икенче рейс ясаганда Галләм контора каршында машинасын да туктатмакчы иде. Ләкин шул вакыт ул Бәдри ага белән Дәрҗия Айтуганованы күреп, бу уеннан кире кайтты. Кайткан, диде ул куанып. Дәрҗия кайткан. Галләмнең күңелен ниндидер татлы тойгы биләп алды. Ул үзе дә сизмәстән газ бирде, машина күңеллерәк чаба башлады. Әнә Дәрҗия белән Бәдри ага елмаешып, аның артыннан карап калдылар. Безнең Галләм выжылдата янәсе. Галләм урманга керде. Куе агачлык. Куак төпләре ауган агач тирәләре чигелгән шелтәр кебек төрле кыш-кырт, киек йөргән эзләр белән чуарланган. Дәрҗия кайткан. Галләм коммунист түгел, шуңа күрә аңа Дәрҗия белән сирәк очрашырга туры килә иде. Ләкин ул аның күз карашында, тавышында ачык итеп күз алдына китерә ала. Дәрҗия белән аның бер генә вакытта да кара-каршы торып сөйләшкәне юк. Ул аны бары тик гомуми җыелышларда, урманда яисә конторада гына очрата. Андый вакытларда ул тәмам каушап, югалып кала иде. Дәрҗия. Галләмнең башында нинди генә якты, нинди генә җылы уйлар тумый. Тик буларның барысы да хыял гына булып калырлар ахрысы. Хыял? Планның беренче варианты ул, ди бит Костя. Юк, ул шулай дип әйтелә генә. Бик күп хыяллар әле андый булудан бик ерак торалар. Галләм үзенең семья кырып җибәрергә теләгән чакларында исенә төшереп алды. Казаннан запас частьлар алып кайтканда, ул кабинасына таныш булмаган бер яшь хатынны утырткан иде. Сөйләшә торгач, алар дуслашып киткән кебек тә булдылар. Галләм аны леспромхозга кунакка чакырды. Фаечка, Фәһимә исемле булса да, ул хатын үзен Фаечка дип таныштырган иде. Бер сүзсез риза булды. Фаечка элегрәк ниндидер бер фабрикада эшләгәнлеген әйтсә дә, соңыннан үзенең артистка икәнлеген ышкындырып куйды. Хәтта матур гына итеп җырлап та күрсәтте. Шулай итеп, Фаечка Галләм янында калды.